Минем исемем Ләйсән, һәм мин сәләткә беренче тапкыр килдем. Минем исемем Аделина, һәм мин сәләттә 2019 елдан. Минем исемем Ислам, һәм мин сәләттә 2017 елдан. Мин Аяз абый, һәм мин сәләттә 2015 елдан. Минем исемем Тимур, мин сәләттә 2014 елдан. Мин Карина апа, һәм мин сәләттә 2012 елдан. Мин Игорь абый, һәм мин сәләттә 2011 елдан. Сәлам, минем исемем Илнур, һәм мин сәләттә 2008 елдан. Мин Руслан абый, һәм мин сәләттә 2007 елдан. Мин Айгөл апа, һәм мин сәләттә 2006 елдан. Мин Ислам абый, һәм мин беренче тапкыр сәләткә 2006 елда эләктем. Минем исемем Алсу апа, һәм мин сәләттә 2001 елдан. Мин Элина апа, һәм мин сәләттә 99 елдан. Кем генә булсак та, иң тәҗрибәле әйдәманмы син, алан баш җитәгеме, оештыручымы, барыбыз да кайчандыр беренче тапкыр сәләткә килдек. Һәм ул беренче тапкыр шундый үзенчәлекле булган иде. Сәләткә килеп кергәннән соң бөтен тормыш үзгәрә. Сәләт. Монда күп вакыйгалар һәм бик бай тарих саклана.